Сәлем, Кармак ТВ, башлыйбыз. Видеоларыгызны сезгә ташлыйбыз. Бүгенге чыгарылышны талантлы балаларга багышлыйбыз. Алар бит бик күп. Ярый, алайса иң талантлыларын күрсәтәчәкбез. Менә монысы бик талантлы итеп фонограмма өстеннән җырлый. Ләкин бу очракта, беләсезме, фонограмма өстеннән җырлау бер дә мөһим түгел, ә җырчының энергетикасы, аның бирелеп җырлавы мөһим. Ул бит сәхнәдә үзен чын җырчы кебек тота. Ә аның биюенә карап туймаслык. Әле аның шын җырчыларны кысымын подтанцовкасы бар дисәм, ул бик биеми, бэк-вокалисты бар дисәм, ансы да бик җырламый. Ул бары тик аның янәшәсендә басып тора. Ә бәлки ул аның тән сакчысыдыр. Ул бик янәшәдә генә басып тора. Киләсе видео. Менә бу малай җырламый да, биеми дә, ул сүз остасы. Ул искиткеч, матур итеп шигырь укый. Игътибар итегез әле. Ул әлеге шигырьнең эмоциональ төсмерен аңлап алган. Тиешле урыннарда басымда ясый. Үз эшеннән кичерә. Әйтерсең, әлеге шигырьне үзе язган. Шуны да әйтергә кирәк, шигырь эчтәлеге ягыннан юмористик рухта, чөнки бөтенесе дә аның эчтәлегеннән көлә. Ә безнең Соклану рубрикасы. Безнең Соклану рубрикасында кешенең сәләте белән бәйле, ләкин техник сәләт турында. Менә Рәсүл абый үз балаларына искиткеч мавыктыргыч аппарат ясап куйган. Так, җәмәгать. Шушындый аппарат ясадык. Балалар күп булу сәбәпле эш булсын дип, кем эшләмиш ул ашамый дигән мәкалне күз уңында тотып, шушындый аппарат ясадык. Пилмән, котлет, ашыслары килә икән. Чебурек, менә шайтырып әйләндерәләр, алмаш тилмәш. Нормальный гына эшли. Берсе ит сала, берсе әйләндерә, булар күп монда. Менә Forward дигән сәбиттән ясадык. Forward дигән сәбитне Хисмәтуллин Руслан берде, спонсор. Калган үзебез әвәләдек. Хатын турый. Монда күп инде салучылар, әйләндерүчеләр күп монда, пишмак сайын кеше. Әгәр үз тормышыгызга бераз гына булса да иҗат өстәргә булсагыз, аны видеога төшерергә онытмагыз. Менә Расул абый кебек. Һәм инде шундый кызыклы видеоларыгызны безнең почта адресына юнәлдерегез. Һәм әлбәттә темасында Кармак ТВ дип язырга онытмагыз. Онытмагыз, җибәрегез, языгыз, төшерегез, сау булыгыз.